Xeyirli ertə Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Баулы районында берничә җитештерү предприятиесендә булды. Мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен тернәкләндерү үзәген карады. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә ярдәм күрсәтү буенча Мин булдырам үзәге эше белән танышты. Үзәк җитәкчесе Марат Ильясов моннан 14 ел элек авариягә юлыгып инвалид калган. Башта үзе, аннары мөмкинлекләре шикле башка кешеләр өчен инвалидларны тернәкләндерүнең авторлык методикасын һәм программасын әзерләгән. 2020 елда иганәчеләр ярдәмендә тернәкләндерү үзәге ачкан. Рөстәм Миңнеханов нефть-газ җиһазлары заводында һәм сөт цехында да булды. Технологик линияләрне карап чыкты, җитештерүне алга таба киңәйтү планнары белән кызыксынды. Район советы сессиясендә узган елгы эшкә йомгак ясалды, киләчәккә бурычлар билгеләнде. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе элмә такталардагы хаталарны ачыклау буенча конкурс игълан итте. Шул уңайдан Татар информ мәгълүмат агентлыгында матбугат конференциясе үтте. Татарстан фәннәр академиясенең тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры Ким Миңнуллин һәм әйдәп баручы фәнни хезмәткәр Рифат Мирхаев конкурсны уздыру тәртибе шартлары белән таныштырды. Конкурс 1 февральдән башлап 1 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Анда катнашучылар топографик билгеләр, элмә такталардагы хаталарны видеосурәткә төшереп, конкурс комиссиясенә тапшырырга тиеш. Иң актив катнашкан 10 кеше дипломнар һәм кыйммәтле призлар белән бүләкләнә. Институт белгечләре хаталарны төзәтү буенча эш алып барачак. Metaqtalar aşağı, yazma мәгълүмат aşağı biz tilning bugungi хәлен, bugungi җәмәгатьчелектәге ролен, аның активлыгын, аңа булган игътибарны бәяли алабыз. Әкренләп районнарда да, шәһәрләрдә дә татар телен яхшы белгән белгечләр билгеләнеп, тәрҗемәчеләр үз вазифаларын тиешле дәрәҗәдә эшләп килсә, без инде бу хаталарны әкренләп бетерү һәм инде тиешле дәрәҗәдә ике дәүләт телендә барлык такталарны, барлык язма мәгълүматны ике дәүләт телендә бирә башларбыз дигән өметебез бар. Татарстан мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру буенча проект старт алды. Шаллыда ул беренче булып 78-нче лицей базасында эшли башлады. Проект Мәгариф илкүләм проекты һәм заманча мәктәп федераль программасы буенча тормышка ашырыла. Иганәчеләр дә булыша, мәктәптә узган шахмат зонасы ачылышында Республика дәүләт советы рәисе орынбасары Татьяна Ларионова да катнашты. 8 яшьлек Саша Шипунов шахмат буенча бөтен Россия һәм халыкара ярышларда җиңгән инде. Малай иң элек гаилә турнирларында җиңүләре белән горурлана. Әтисе белән икесе дә өлкәннәр өчен 3-нче разрядлы шахматчылар. Я узнал в детском саду, потому что у нас иногда были уроки, и вот мне захотелось больше играть. Алексей Журавлевны шахмат уйнарга әбисе өйрәткән, мавып киткән. У нее родители очень хорошо играли в шахматы, они могли ночами сидеть и играть. Потом уже папа научился играть. Хәзер балалар мәктәптә дә шахмат уйный ала. Моның өчен 78-нче лицейда махсус зона барлыкка килде. Беренче дәресләрне Дәүләт советы рәисе орынбасары Татьяна Ларионова үткәрде. Планда турнирлар уздыру өчен кабинетлар ачу. Параллельно с созданием материальной базы планируется большая работа. Матди база булдыру белән бер рәттән укучылар белән эшләячәк педагогларны әзерләү буенча да чаралар планлаштырыла. Бу җәһәттән Мәгариф министрлыгының тулы бер программасы бар. Барлык башлангыч мәктәп укучыларын укыту күздә тотыла. Өлкән сыйныф укучыларын укыту өчен дә белгечләр әзерләйләр. Шахмат уены популярлаша бара, турнирлар күп, онлайн ярышлар да үткәрелә. Пандемия вакытында без беренче урында идек, чөнки барлык спорт объектлары да ябылды, ә шахматчылар онлайн турнирларда уйнады. Татарстанда барлыгы 1000-гә якын шахмат зонасы ачарга планлаштыралар. Шуларның 56-сы Шаллы мәктәпләрендә булырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лесина, Татарстан яңалыклары, Шаллы. Татар авыллары, аның кешеләре, өлкәннәрнең тормыш турындагы фәлсәфи уйланулары, ялгызлык, якты киләчәк хакындагы хыялларга бәйле истәлекләр. Бүген Камал театрында Хуш авылым хыял документаль спектакленең премьерасы була. Исегезгә төшерәбез, премьераның беренче өлеше узган ел декабрь аенда булды. Спектакленең авторы һәм режиссеры Айдар Җәббаров Татарстанның 20-дән артык авылында булып, анда яшәүче өлкәннәрнең сүзләрен бөтенләй үзгәртмичә сәхнә әсәре иҗат итә. Һәм ул халыкка
музыка вербатим жанрында тәкъдим ителә. Премьера 14 февральгә кадәр Камал театрының кече залында күрсәтеләчәк. Ничелештә без 70-нче еллар белән тәмамладык спектаклебызны. Һәм инде бер теге 10 елга, бер вакыйга һәм бер монолог иде. Икенче спектакльдә шуның дәвамы принципы шул ук кала. 80-нче еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр авылларның тарихларына чумдык һәм шуларны белергә тырыштык. 13 февральгә кадәр Мәскәүдә Татарстан киносы көннәре уздырыла. Оештыручылар, тамашачылар игътибарына Сөмбел, Әпипә тулы метражлы фильмнарын, шулай ук Остазбикә һәм Нигез йорт кыска метражлы картиналарын тәкъдим итә. Шулай ук иҗат төркемнәре белән очрашулар, осталык дәресләре оештырыла. Татарстан киносы көннәре Россия кинематографистлар берлегенең үзәк кино йортында ачылды. Татар киносында башкала тамашачыларына күрсәтеләчәк кинофильмнар исемлеге экранда күрсәтелгән. Түбән-Кама шәһәренең Урман урамындагы шишмә янында кичләрен дөм караңгы. Биредә яшәүчеләр әнә шулай дип зарлана. Кешеләрнең күпчелеге су алырга эштән соң килә, ә бу вакытта урамда инде караңгылык хөкем сөрә. Бу хакта алдагы материалда. Шелтер аккан шишмә урман урамында урнашкан. Түбән-Камалар бирегә бик теләп йөри. Шулар арасында Валентина Биляева да бар. Хатын-кыз тәмле су артыннан көн сайын килә. Бу шишмәгә без кечкенә вакытта еще көтү көтәдерик, монда киләдерик су эчәргә. Бу шишмәнең суы бик тәмле. Ну хәзер инде әзрәк кенә җыштырырга кирәк бу шишмәне. Халык яратып йөри торган изге урын 80-нче елларда төзекләндерелә. Бу вакыт эчендә шишмә мәйданчыгын Түбән-Камалар үз кешеләре белән җыштырып тора икән. Күпләр су артыннан эштән соң килә. Ут баганалары булса да бирдә дөм караңгы дип белдерә шәһәрдәшләр. Пенсионера 60 его. Вы часто посещаете родник? Так, да. Часто. 40 лет. Шәһәр башкарма комитетында белдергәнчә, яктырту мәсьәләсе якын арада хәл ителәчәк. Планнарда шәһәрнең барлык шишмәләрен дә төзекләндерү. Төзүчеләр бистәсендәге изге урын янындагы мәйданчык тәртипкә китерелгән. Чиратта Красный Ключ бистәсе һәм башка урыннар. 19 февральдә Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында төрки лингва-культурология, проблемалар һәм перспективалар дигән 12-нче халыкара фәнни-гамәли конференция узачак. Ул халыкара туган телләр көненә багышлана, беренче тапкыр онлайн-офлайн форматта үткәрелә. Узган елларда конференция эшендә Татарстан, Башкортстан, Чувашия һәм Мәскәү өлкәсеннән һәм чит илләрдән студентлар катнашкан иде. Конференциядә төрки телләр, телнең җәмгыять һәм мәдәният белән үзара бәйләнеше, Идел буе халыкларының тел һәм мәдәнияте тарихы, телләрне һәм мәдәниятләрне чагыштырып өйрәнү кебек темалар тикшерелә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.